Present simple. Хәзерге гади заман. Әлеге заман көндәлек гадәтләрне, фактларны белдерә. Һәм графикта күренгәнчә, X белән билгеләнгән тамга ул менә нәкъ көндәлек кабатланып торган эшләрне, гадәтләрне, фактларны күрсәтә. Әлеге заманның ясалышы бик җиңел. Иң башта субъект кулланыла. Әгәр дә субъект I, you, we, they дигән алмашлыклары белән башланса, алардан соң төп фигыль кулланыла. Әгәр дә җөмлә he, she, it дигән өченче зат алмашлыклары белән башланса, алардан соң төп фигыль һәм шулай ук фигыльгә s яисә es дигән кушымча ялгана. Мисалларны карап үтик. I always eat чак-чак. Мин һәр вакыт чәк-чәк ашыйм. Ягъни монда ниндидер гадәт күрсәтелә. I ул безнең субъект, eat ул фигыль, төп фигыль, һәм always дигән сүз һәр вакыт ул безнең шулай ук present simple'да кулланыла торган ярдәмче сүзләр. Икенче мисал. She lives in Kazan. Ул Казан шәһәрендә яши. She өченче зат алмашлыгы. Алмашлыктан соң live дигән төп фигыль килә һәм төп фигыльгә s кушымчасы ялгана. Әлеге җөмлә шулай ук фактны белдерә.